Hayırlı gün, hürmetli, bizning qurultayda qatnashuvchi muhtaram asıl zatlar, kelgan qonaqlar. Оренбург жерлігінде татар xotin qizlarining Oq Qalfaq uyushmasining ijtimoiy uyushmasining birinchi qurultayin ochiq deb sanarga ruxsat etiniz. Для приветственного слова на сцену приглашается вице-губернатор, заместитель председателя правительства Оренбургской области Баширова Вера Ириковна. Поприветствуйте. Дорогие друзья, сердечно приветствую вас и желаю вам хорошего, доброго праздника и, конечно же, доброго настроения в этот замечательный день. Оренбургская область – один из многонациональных регионов России, в котором в мире и добрососедстве с другими народами испокон веков проживают татары. Татары являются второй по численности этнической группой региона. Чуть ли не сказала, мы являемся второй по численности этнической группы региона. Да, татары являются второй по численности после русских. История Оренбургского края тесно связана с историей именно татарского народа. У всех на слуху имена наших выдающихся земляков: Мусы Джалиля, братьев Хусаиновых, Резы Фахретдинова. Оренбургских татар прославляли не только мужчины, но и женщины, преподаватели, краеведы, писатели, общественные деятели. Бесспорно, что важнейшим системообразующим элементом национальной жизни является культура. В ней сосредоточен колоссальный опыт народа, его эстетические и нравственные ценности. И, как правило, национальная культура всегда исповедует самое настоящее, идущее из глубин народной души нравственные ценности. Каждая культура вносит в общий дом свою уникальную красоту и особый колорит. Наша сила во взаимоуважении и дружбе между людьми различных национальностей и вероисповеданий, а значит в прочности межкультурных связей. Сохранение и развитие культур представителей всех этнических общностей, проживающих в Оренбурге, является одним из приоритетных направлений в деятельности органов государственной власти и местного самоуправления. При поддержке правительства Оренбургской области сегодня работают школы с татарским этнокультурным компонентом, самодеятельные творческие коллективы, музей Мусы Джалиля на родине поэта-героя в селе Мустафино. Издается областная татарская газета «Янаваки». Более 100 лет принимает читателей библиотека имени Хусаина Ямашева. В культурном комплексе «Национальная деревня» радушно встречает гостей национальное подворье. Гордость татар Оренбуржья – это то место, где мы с вами собрались. Областной татарский драматический театр имени Мирхайдара Файзи, который гостеприимно принимает сегодня Всероссийский съезд татарских женщин. В Оренбургской области выстроены партнерские взаимоотношения между органами власти и институтами гражданского сообщества. Активную деятельность осуществляет сегодня Оренбургская национальная, региональная, татарская национально-культурная автономия, возглавляемая Русланом Рамильевичем Забировым. Именно ему я хотела бы сказать спасибо за то, что сегодня наш регион становится местом проведения масштабных этнокультурных мероприятий различного уровня. Именно благодаря работе оренбургских татар мы можем сегодня гордиться тем, что принимаем этот съезд. Об этом свидетельствует и прошедший в июне прошлого года шестой всероссийский сельский сабантуй, который прошел в селе Татарская Каргала. И, конечно же, происходящий сегодня Всероссийский съезд татарских женщин Ак-Калпак. Роль женщины неоценима у любого народа. Самым сильным звеном в передаче культурного кода
и менталитета народа являются именно женщины. Ведь именно от матерей зависит, как наши дети будут воспитаны, как и на каком языке будут говорить, какие обычаи и традиции будут передавать нашим потомкам. В этом году в составе Оренбургской национальной культурной автономии начало работу объединения татарских женщин Оренбуржья «Ак-Кавар». Для приветственного слова приглашается председатель Духовного управления мусульман Оренбургской области Шарипов Альфи Асхатович. Barchalarınızı bütün dünyalarına barıtırşı Allah subhanahu wa ta'ala hem senelerimiz bulsaydı, şimdi günlerimizde geçen salavat-ı şeriflerimiz, alemlerimizle rahmet düşün kundurmuş, şiikli Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e aytgan salavat-ı şeriflerimiz bulsaydı, Irak yakınlardan bugünkü mine yig'ilishga kelgan apaylar, anilar, qizlar, xotinlar, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Kelgan adımlar sayın bir ecir savabına erişip, qaytgan adımlar sayın bir hınanmış kişilik Allah Teala karşında derecemiz artsaydı inşallah. Sizni barınızda Orенбург Diniye Nazaret isminden Müslüman selamından selamlayayım. Yig'ilishimiz yaxshi o'tsin, foydali o'tsin, o'zimizga bir xayrli ilmlar olib, qaytgash xalqimizga, balalarımızga yetkirib, alda kunlarimizda shular birgalikda ishlarga hamda xalqimizning ilimizning, dinimizning kelajagi uchun bir yaxshi izlar qoldirgan Rabbim Allah bizga nasib eylasaydi. Пользуясь просто хотел сказать, когда пророк спросил, где является рай, он сказал: «Аль-джаннату тахта aqdami уммахат». Рай находится под ногами ваших матерей. И этим, можно сказать, все сказано. Больше можно и не говорить красивых, долгих слов. Рай находится под ногами ваших матерей. В поисках рая не надо искать куда-то там, на Луну летать и не буквально заглядывать под тапчик матери. Если есть мама, получи ее благословение, хайр фатиха, дуа. Молитва матери это очень большое. И когда пророк спросили, если мама и папа одновременно позовут, кому подойти, он говорит, к матери. А кто лучше, мама или папа? Мама говорит, потом кто мама, потом папа и его родные. Трижды мама говорит, вот она, насколько роль матери высока. В Коране 114 сур, 114. И одна сура названа сура женщина. Это сура 4-й Коране. 4-я сура Корана женщина. Мужчины нет, как будто нас нет. И не было бы нас, если бы не было вас. Кытлау үшін сөз берілен Оренбург өлкәсе Татар Милли Автономия рәисе Завиров Руслан Рамилевичка. Пожалуйста. Сәмсіз хөрмәтле милләттәшләр, шиттән килгән безнең кунакларыбыз, бик шатбыз сезне күрергә монда, Оренбург өлкәсендә. Бүген җәтләр, нинди кешеләр бездә булды, Әхмәтбай Хусайнов, Муса Җәлиләр, тагын әйтәсем килә, бездә Рамиловлар да булды, Дәртмән, так что безнең бик тарихлы безнең регионыбыз. Кичә сез булдыгыз Каргалада, кунакларыбыз сезгә күрсәттеләр концертны, күрсәттеләр авылны. Сез күрдегез, нинди безнең булды дом культуры. Шуның өчен мин зур рәхмәт әйтәсем килә безнең губернаторыбызга, Юлия Санчика Берка. Ул безне рөхсәт бирде, шул сабантуйны үткәрде. Зур анда финансовый поток кертте, аңа шуның өчен аларга зур рәхмәт. Biz аны белән эшлибез, ул татарларны ярата. Где-то 4 авылда уже ремонт булды, мәктәпләрне, ТК культураны ясадылар. Поэтому бик аларга тагын да зур рәхмәт әйтәсем килә шуның. Миңа нәрсә әйтәсем килә, Аллага шөкер, шулай вот хәзер без сезне белән татарча сөйләшәбез. Мин вот Самарда 2 атна элек булдым. Анда бер юбилейга очраштым. И анда директор школы үзе дога укыды.
Бүтін укытучылар коллектив әкбар еттілер. Аллаға шүкір, шундай заманлар келді, қашан директор школы өзі дұға оқиды. Бүтін укытучылар мәктәптә әкбар етті. Поэтому Аллаға шүкір. Қазір көбісі өзі бізден тұр. Нендей біздің балалар болар, кем біз болар біз, нендей біздің милләт болар. Қайбір ауларда бар шундай біздің бірші шундай моментлар, қашан айтар бізе нәрсеге керек деп татыр Нишли біз бұл заным. Укытучылар да айталар. Шуны безне бик нык бірші біз анда еребіз. Әниләр, диләр белән сөйләшәбез, коллектив мәктәп белән сөйләшәбез. Безнең бабайлар, әбиләр безгә безнең телебезне, гадәтне, безнең традициябызны сакладыр, безгә киттеләр. Ә без ни? Biz үзебез әйтәбез, кирәкми шул безгә. Ничек инде алай? И тагын әйтәсем килә, біз шул чарада шашканыдык Зафрановларны. Зафранов әйтәләр, сезнең балаларыгыз тәртипле. Беркемдә армиядан качмый. Бөтенесе катнашалар соревнованиеда, бөтенесе катнаша конкурсларда беренче урын алалар. Biz монда катнашкан кунаклар, biz бүген бөтенебез дә кунаклар. Чөнки Оренбург җирлегендә менә безне шушы җирлекнең җитәкчесе яңа гына котлап төште, Руслан әфәнде. Biz аларда бүген Аккалфак белән Аккалфак ул шушы оешманың ичендәге оешма безнең. Алар берлектә эшли торган оешма. Менә аларның сәламен кабул итеп алдык. Бүген Оренбургтан килгәнбезме без? Менә ничә районнан җыелып килгәнсез. Бу гаҗәеп күренеш, матур күренеш. Бөтенегезнең дә башында калфаклар, безнең әле сыймаганнар балконда да утыра. Менә шуңа күрә дә рәхәтләнеп безнең бүген фикер алышу мәйданына җыелдык. Фикер алышу мәйданында безнең һәрберебезнең фикере булырга тиеш. Фикер дә фикерле булырга тиеш. Юкка гына сөйләшеп утырырга дип килмәдек. Һәм инде без иң беренче сүзне шушы җирлекнең Аккалфак оешмасы җитәкчесе Альбина Фаил кызы Әбсәләмовага бирәбез. Рәхим итегез. Добрый день. Хәерле көн. Хөрмәтле Руслан Рамилевич, Хәдрия Раисовна һәм мөхтәрәм милләттәшләребез, дин кардәшләребез, килгән кунакларыбыз һәм ак калфаклы асыл затларыбыз. Бүген сезне барыгызны да үзебезнең кунакчыл Оренбург өлкәсенең Оренбург шәһәрендә каршы алуыбызга без бик шат. Күптәннән хыялланган безнең теләкләребез тормышка ашты. Урта Азия белән Россияны тоташтыручы җирлек булган урын һәм һәркем өчен тагын да бик зур мәртәбә. Чөнки Татарстанның 7 регионыннан килделәр. 7 районыннан Актаныш, Ознакай, Байлар Сабасы, Балтач, Мамадыш, Сарман, Яшел Үзән районнарыннан һәм Казан шәһәреннән. Россиянең 7 регионыннан һәм республикасыннан Башкортстан, Удмуртия республикаларыннан, Киров, Пермь, Самара, Пенза, Новосибирск өлкәләреннән, Казахстан һәм Кыргызстан кунакларыбызны кабул иттек. Без бүген бергә. Мин бик шат, чөнки Оренбург өлкәсендәге татар хатын-кызларының төрле урыннарында иң актив эшләгән Аккалфак оешмасы җитәкчеләре белән очрашуы безгә бик тә кирәкле чара. Минем бу җирлекнең Аккалфак оешмасы җитәкчесе булып эшләп китүемә әле 1 ел да юк. Ләкин Аккалфакның эшчәнлеге белән күпмедер дәрәҗәдә таныш. 2 ел рәттән Аккалфакның эшчәнлеге белән 2 ел рәттән Аккалфакның Казанда үткәрелгән форумында булырга туры килде. Анда баруым форумда чыгыш ясавымның сәбәпләрен аңлатып китәм әле. 2014 елның язында Оренбургка Казаннан Сөембикә журналының журналисты Гөлнара Пасафиевна килде безгә. Ул минем гаиләне һәм предприятиебез турында зур материал эшләп журналда бастырды. Озак та үтмәде, миңа Казан шәһәреннән Хәдрия Раисовна шалтыратты һәм бөтен дөнья татар хатын-кызларының 3нче форумында Оренбург өлкәсенең шәлчеләре турында чыгыш ясарга тәкъдим итте. Бу форумнан соң 15нче елда халыкара татар һөнәрчеләре форумында кабат чыгыш ясарга туры килде.
чакырдылар. Шул арада мин Ак Калфак Бөтен дөнья татар хатын-кызлары оешмасы белән танышып киттем. Аның җитәкчесе Кадрия Раисовна белән бик еш элемтәдә булырга туры килде. Аларның бик зур, изге эшләр алып баруына гаҗәпләнеп, сокланып карый идем. Хәбәрчеләр форум вакытында Кадрия Раисовна миңа Оренбург җирлегендә Ак Калфак оешмасы җитәкчесе булуын тәкъдим ясады. Ләкин мин бу эшне бик җаваплы, эш балам, шундый зур предприятие булгач дәлилләп, билгеле инде иремнең дә ризалашуына икеләнеп, барып чыкмаслыгын әйтеп, гафу үтенгән идем. Үзебезнең Оренбургка кайткач, Оренбург татар автономия рәисе Руслан Рамилевич Забиров та кабат ул тәкъдимне ясады. Ирем Фаил белән дә сөйләшеп, аның рөхсәтен дә сорады. Инде кабат тәкъдим булгач, шушы елның апрель аенда Оренбург җирлегенең Ак Калфак оешмасының җитәкли башладым. Әз генә вакыт эчендә дидек, Оренбург җирлегендә Ак Калфак оешмасы бик матур эшләп китте. Моны күрергә һәм әйтә белергә кирәк, аңларга да кирәк. Чынлап та без аны менә кичә дә карадык, менә бүген дә без аны шаһитлар булып утырабыз. Алар бергәлектә, күрәсезме, Каргалы авылында җирлек башлыгы 3 депутат ир-ат. Берәр хатын-кыз шабула биргәнен күрдегезме, хатын-кызлар? Ир-атлар шабулап йөри. Менә меценатлык дип без аларның тарихын сөйлибез. Меценатлык дәвам итә дигән сүз. Менә шушы әйбергә бик нык игътибар кирәк. Ирләр үз йөзен саклап калган. Менә бу әйбергә ныклы игътибар кирәк. Үзебезнең җирләргә кайткачында кем кайсы җирлектән килгән, без бик күп җирдән килгән, монда халык бу фикерне алга сөрергә кирәк дигән фикердән мин. Һәм менә Альбинага тагын бер әйбер әйтәсе килә. Менә аның артында күпме хатын-кыз. Бүгенге көндә апрель аенда эшли башлап, шушы кадәр хатын-кызны залга җыелган икән, бу ханымга шаналар дигән сүз. Бу ханымны соңга сугалар дигән сүз. Бу ханымның фикеренә кулак салалар дигән сүз. Фикерне бит аны сүз сөйләп кенә эшләп тудырып булмый. Әгәр дә синең артыңда зур эшләр ятмаса, синең гаиләң шундый булмаса, аның арка таянышы булып файлы тормаса, аналарның жан җимешләре булып эш баласы кире ягында бөтерелеп йөрмәсә, бу эшне авторитет белән эшләп булмый башка төрле. Менә Ак Калфакларга нәрсә кирәк? Җирлекләргә Ак Калфак оешмалары сайлаганда да бу җирлектәр турында да әйтәм. Безнең битенә ничә районнан килгәннәр, ничә омтылышлы хатын-кызыбыз бар дигән сүз. Менә һәрберегезгә менә моны игътибар итеп, Ак Калфакларны сайлаганда, менә шушы характерлы якларын хатыгызны ала белсәгез иде. Һәм сайлап куя белсәгез иде. Сүз сөйләп йөрү дигән әйбер бездә юк. Бездә эш белән дәлилләргә кирәк. Бик зур рәхмәт. Үзеңә, гаиләңә бик зур рәхмәт. Һәм инде сүзне менә шушы Ак Калфакның уң кулы булган бүген, һәм инде ул безнең барыбызга да таныш, чит илдән килүчеләргә дә таныш, регионнарга да, Татарстанга да, үзебезнең шушы Оренбург хатын-кызларына барыбызга да таныш. ТНВ Планета каналының бу җирлектәге өлкәдәге, Оренбург өлкәсендәге директор, корреспонденты Фирүзә Хәсән кызы Әбсәләмовага сүзне бирәбез. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, якташларыбыз. Бүгенге чыгыш ясаганда, менә мин залга карап утырам, мин үземнең сюжеттагы геройларымны эзлим. Алар бихисап чыннан да. Шушы еллар эшләү дәверендә алар бик күп. Менә бу форумнан соң аларның саны тагын да артыр дип уйлыйбыз. Чөнки менә үзебезнең геройларыбыз нәрсә эшли алар? Татар мөхитен, татар дөньясын нәрсә белән булса да саклап калырга үз өлешен кертә. Менә геройларыбызның берсе Альбина Кариев. Чыннан да зур җитәкче, зур предприятие, аның бит инде вакыты юк. Ул шундый характерлы, шундый менә хөрмәт итә торган лаеклы кешедер. Шу хәтле осталыгы белән чынлап та шушы ара эчендә күп нәрсә эшли белгән. Рәхмәт Альбина сиңа. İkinci геройыбызның берсе Нурия Шамил кызы Каримова.
Әлбәттә, эшкуарның вакыты бик аз. Шуңа карамастан, ул татар дөньясында шушы театр белән берлектә күп вакытлар эшли. Әле өстәвенә ул Сөембикә журналының көмеш браслет иясе дә. Күптән түгел без Әсәкәй районында бик еш булабыз. Аларның берсе Алтын көз Ахислар фестиваленең оештыручысы, проектларның берсе Зәйтүнә Вәлишина. Ул Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның хөрмәт хатына лаек һәм өлкә губернаторының рәхмәт хатларына лаек булган кеше. Ахислар Алтын көз проектларның, зур фестивальләрнең авторы. Шулай ук менә күптән түгел Әсәкәй районында сөйләсәң, анда инде геройларыбыз бик күп. Менә күптән түгел без Иске Мөэмин авылында булдык. Күз алдына китерегез, берничә сотый җир элек анда кые булган. Шул кые шундый үзенчәлекле бер урам, бәләкәй генә бер авыл, 500-гә якын тирәсе халык яшәгән. Шул бер урамда кые булган. Шул кыены 30 ел элек явып куйганнар инде. Шул бер урамда 14 пар игезәк туган. Шул кые булган урамда. Күз алдыгызга китерегез, 14 пар игезәк бер бәләкәй генә авыл урамында. Бу инде гаҗәп хәл. Һәм бу алар авылдагы шушы игезәкләр кыесын ачтылар. Әлбәттә, анда чаган, берничә соты җирдә 15 метр биеклектә чаганнар. Күз алдыгызга китерегез, шушы ансамбльнең 12 хатын кызы ул пешкы белән 15 метрлы чаганларны кисеп 2 ай эчендә авыл өчен ял итү урыны ясадылар. Менә кул пешкысы белән хәзер аны китерү күз алдына кыен. ООО Евромедцентр. Директор рестораны Шафран. Без бүген иртәдән чәешкән ресторан. Безнең иң эшли торган хатын-кыз, иң авторитетный хатын-кыз дип әйтергә була Оренбург җирлегендә. Каримова Нурия Шамиловнаға сөз бирәсем килә. И снохи, и дети, и внук помогает. То есть, без этого вот никак. То есть, надо вместе стараться как-то вот это гнездо свое, да, вот, как сказать, где родился, там и пригодился. Не надо вот распыляться где-то что-то. Мне говорят, да что ты вот тут в этой России, да что ты тут потеряла? Вон, пожалуйста, с твоими деньгами, там можно было все продать, поехать куда-то и жить спокойно. Мне уже 60, мне уже 7-й десяток. Но я никогда не променяю. Почему? А потому что у меня здесь корни. Здесь мои бабушки, дедушки похоронены. Здесь мои родители похоронены. Я вообще сама, мои родители, все и папа, и мама из татарской Кыргалы. К сожалению, никак не могу свою вот родословную, так сказать, создать, да, но я сделаю. Бабушка говорила, что мы из рода Ахмадбаев-Хусаиновых. Поэтому у меня еще много целей, задач, которые вот можно это превратить в жизнь. Сен аның белән дә таныш инде, безнең хатын-кызларның бит инде Сөембикә журналы бар. Аллага шөкер инде, безнең бөтенебез өчен дә бик кирәкле журнал бу, бик кирәкле басма. Сез алар турында менә шушы журналдан укыгансыздыр дип уйлыйм, аны таныштыр дип уйлыйм. Менә шул безне кавыштыра торган, таныштыра торган журнал, хатын-кызлар журналы. Менә монда килер алдыннан шушыны әзерләнгәндә Альбина әйтә миңа. Әйтегез әле ди, Кадри Рәисовна, регионнардан да бер кеше сөйләсен иде шушы безнең пленар өлештә ди. Татарстаннан да ди. Кемне алар, мәйтәм, күп алар, кемне телисез? Ул әйтте инде, Татарстаннан Актанышны яңа гына Актанышка барып кайтты бит инде. Шул әле шул нус бетмәгән. Башкортстаннан да Люция Забировнаны мен бик тыңлар идем ди, һәм безнең кызларга да тыңлатыр идем дигән фикерне әйтте, һәм без алар белән килештек. Бүген инде алар күрәсез, безнең чыгыш ясаучылар да булып торалар. Хәзер сүзне Спектр Ачык акционерлык җәмгыяте директор урынбасары, Башкортстан җирлегендәге татар хатын-кызларның Ак калфак ассоциациясе советы рәисе Люция Ябир кызы Вафинага бирәбез. Көннәр сезгә. Минем сайланып куйганга да 2 елдан артык кына әллә мактанырлык эшләрдә юк шикелле. Сезнең белән бергә очрашып, аралашып, үзебезгә максатлар куйсак, әйбәт булыр иде.
гаилелерин саклап калуу, ныгытуу, анын ролун көтөрүү, патриотик ырыкта тәрбиеленген балалар өстүрүү илибизге икътисадын ныгытуу һәм динибизни, тилибизни, ғөрүп-гадәтләребезне, йолаларыбызны саклау буенча эш алып бара. Милли тәрбиянең нигезе гаилә. Демәк, халкыбызның киләчәге гаиләдә. Без хатын-кызлар, аналар милли гаиләне саклап калырга, милләт яңарышына хезмәт итәргә тиеш. Бу исә яшь буынга хак юл күрсәтүче маяк булу дигән сүз. Бу 2 ел эчендә без Башкортстанда 16 төбәктә бүлекчәләр ачтык. Бик матур эшләп киткәннәре бар. Үзем дә кызыгып торам аларның эшләгәннәренә. Әйтәсе килә инде, җыелышып чәйне эчкәннәре дә бар. Балаларны тәрбияләү өчен, гаиләләрне саклау өчен әзрәк башка эшләрдә эшләргә кирәк. Менә без балалар арасында, мәктәп балалар бакчаларында, минем гаиләм татарча сөйләшә, татар гаиләсе матур гаилә дигән конкурслар игълан иттек. Катнашуның төп шарты телне белү, әниләрнең бишек җырын белүе, туган тел җырын бөтен гаилә белән башкару. Гаиләләр бик теләп катнаштылар. Лисия Забировна, ул бөтен нәрсәсендә әйтеп тә бетерми, алар шундый инде безнең хатын-кызлар. Бик зур йорт салды ул. Үз хисабына. Алды катлы ул. Аның беренче катын ул гомумән Аккалфакны итеп эшләде. Аккалфак исемендәге китапханә, Аккалфак исемендәге туа телесе, Аккалфак күргәзмә залы, менә әйт ул Шәйхетдиновның сөйләде күргәзмә залында ул шушы рәссамнарныкы бик матур. Инде анда барсак, экскурсияны, сәяхәтне шуннан башларбыз дип уйлап торабыз. Алла бирсә, Алла бирсә, Алла бирсә. Бик булдыклы ханым, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Хәзер сүзне Татарстан Республикасы Актаныш районының Актаныш муниципаль районының архив бүлеге җитәкчесе һәм шушы җирлекнең Аккалфак җитәкчесе Айгөл Рәдис кызы Галимьяновага бирәбез. Рәхмәт. Хөрмәтле хатын-кызлар, сезгә бик зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Безне Оренбург өлкәсендә кабул итүегезне без бик шатбыз. Рәхмәт сезгә бик зур. Татарстан Республикасының Аккалфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы үткәргән чараларда, семинарларда, мастер-классларда, күчмә утырышларда катнашырга тырышабыз. Үзебезнең эшкә яңалыклар алып кайтырга, тәҗрибә тупларга тырышабыз. Балтач районына барып кайтканнан соң шәҗәрәләргә бик кызыксына башладык. Үз тарихын белмәгән халыкның киләчәге юк диләр. Шул исәптән тирәнтен фәнни яктан рәсланган тарихыбызны тулырак өйрәнү максатыннан район башлыгы призына шәҗәрә конкурсы игълан иттек. Азнакай районына барып кайткач, кимчеләр эшчәнлегенә алдынгы тәҗрибә белән танышып, үзебезнең районга бүгенге көндә димчеләр эшен башлап җибәрдек. Авыл җирлекләрендә информация туплыйбыз, картотека төзибез һәм үзебездә яшьләребезне таныштырырга тырышабыз. Һәрбер шундый күчмә утырышның файдасы бик зур дип исәплим. Бүгенге көндә башка төбәкләр, районнар нәрсә эшлиләр, нинди яңалыклары бар, нинди яңа алымнар кулланалар. Үзебездә дә шул файдалы тәҗрибәләрне ничек кулланып була. Шул сорауларга җавап табып, рухланып, яңа фикерләрне кайтасың. Шул максаттан Оренбург өлкәсенә дә килеп җиттек. Матур ойларында Татарстан Республикасының Аккалфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының күчмә утырышы безнең Актаныш районында 3 көн дәвамында үтте. Безнең районнан да хөрмәтле кунаклар эшлекле фикерләр белән кайтып киткәннәрдер дип ышанып каласым килә. Үз чиратыбызда без татар авылларының тормышын, аның эчке дөньясын күрсәтәсебез килде. 5 төркемгә бүленеп, без 11 авылда сәяхәт кылдык. Безнең өчен дә бу бик кызык булды. Этник туризмга беренче адымнарыбызны бастык дип әйтәсе килә. Этник туризмга да караган фикерләр белән без шушы киңәшмәгә әзерләндек. Бик күп эшләр башкарылды. Авылларның тарихлары, җирлектән чыккан шәхесләр, үрнәк гаиләләр, төрле һөнәр осталары барланды. Һәр җирлектә үзләренә генә хас булган халык йолаларын, бәйрәмнәрен, гореф-гадәтләрен, уен коралларына кушылып башкарыла торган җырларын, парлы күмәк биюләрен, уеннарын барлап, фольклор элементлары белән баетып сезгә тәкъдим иттек. Ләкин минем әйтәсе килә, кунаклар килә дә китә, безнең эш тукталырга тиеш түгел. Киресенчә, яңа дәрт, яңа сулыш белән көндәлек эшләргә күчтек.
иң мөһим бер эш безнең гаилә кыйммәтләрен күтәрү, идеологияларын яңарту, буыннарның дәвамлылыгын, гореф-гадәтләрен кайтаруын тәэмин итеп сорала. Мондагы хатын-кызлар ишетеп китсеннәр, аралашырга, сезгә уңайлы булсын өчен. Менә безнең азнакайлар утыра, бик әйбәт ишетергән басыгыз әле икегездә. Менә ул икесе дә хакимият тәшкилләр, икесе дә бүлек мөдирләре алар. Басып торыгыз, күреп калсыннар, танып калсыннар, аралашырга уңайлырак була ул. Һәм инде бик зур эшләр эшләнә. Анда да без бардык, 5 төркемгә бүлеп, бөтен азнакай буенча йөрттеләр. Гаҗәеп булды. Ни генә эшләмиләр ак калфаклылар анда. Менә аралашсагыз, бик яхшы. Сайтларын табыгыз, кирегез, аралашыгыз. Алардан бик күп әйбер ала аласыз. Рәхмәт кызлар. Һәм менә Балташ районы Зөлфирә ханым. Менә эшләмәгән эшләре юк. Без анда шәҗәрә бәйрәме дә үткәрдек. Иң беренче, хәзер инде без инде туйга дип үзгәртәбез дибез. Башкортстанга күчәбез бит инде. Шәҗәрә туйы булачак. Татарда революция хәзер һәр нәрсәнең туйы булган. Ләкин бәйрәме генә булмаган. Туй. Сабан туй, гаилә туйы, ит туйы, берәсез бәби туйы, бишек туйы, менә шәҗәрә туйы дип кертеп йөрәбез хәзер. Һәм аларда хәзер безнең булачак 4 октябрьдә якын тирә районнарга килергә була. Анда безнең хәзер бишек туйы булачак. Шушы Балташ җирлегендә. Менә азнакайлар утырды бит әле. Мин әйттем басып торыгыз дип. Һәм аларда безнең булачак сандык туйы. Килен бирнә тутыру. Менә кичәдә без монда бик матур бизәлгән сандык күрдек. Ни өчен бу әйберне кертергә кирәк? Чөнки безнең хәзер кызларыбыз гардероблар белән кияүгә чыга башладылар. Менә үзебезнең бөтен булган кыйблабыз югала башлады. Сандыкны бит, телефонны без беребез дә мондый телефонны тотып йөрибез хәзер. Икенче телефон тотып йөрмибез. Сандыкны да бит хәзерге заманга формалаштырып, матур итеп яссап, яшьләрендә йөрәге җилкенерлек итеп без бирәләбез. Менә шушы әйберне без туй формасында үткәрергә җыенабыз. Сандык туйы искә алып калыгыз. Алар да булачак, Алла бирсә. Менә монда безнең Мамадыш утыра. Рзалия ханым басады. Мин әйтәм инде, Мамадышның абыстайы бит. Чөнки 5 вакыт намазлы ул. Бүтән үзе артыннан әхлакый тәрбияне, яслы бакчаларга кирләр. Анда рус яслы бакчасы мында, башка милләтнеке барысы да татарча аларда рәхәтләнеп спектакль уйныйлар, театр уйныйлар балалар. Шуның һәр ел сайын бәйгеләрен үткәрәләр. Чишмәләрне карыйлар. Әле Актанышка барганда да анда без кирдек, алар караган чишмәгә кирдек. Һәм шунда алар безне каршыладылар, матур итеп шәйләтеп җибәрделәр. Менә аларның шундый берләшкән үзләренең бер төркеме бар. Рәхәтләнеп бөтен авылларда аларга мөмкинлек бирелгән. Менә шу әйтеп, бик матур итеп эшләп ята торган безнең Мамадышчылар, Розалия ханым булды. Менә Киров өлкәсе утыра монда Шәмсия ханым. Ул инде журналист яза да яза. Мин аны аңлыйм. Һәм менә ул ханым турында әйтәм, Киров өлкәсендә бу. Киров өлкәсе безнең 2 өлештә татар автономиясе бар, 2 өлештә ак калфагы бар. Һәм бу өлешнең менә Вятская Поляна өлеше, Камаловна Вятская Поляна өлеше гомумән яхшы торган безнең төбәк. Һәм менә Шәмсия ханым бер китеп тә карады ак калфакны, сезгә әйтәм, ак калфакка килгәннәр. Бер кирсәгез чыга алмыйсыз, кирегез. Ул кире кабат кире әйләнеп кайтты. Мин кабат эшли башладым ди. Менә шуңа күрә бик матур эшләр алар безнең. Әйтәм бит, карагыз, күрегез, аралашыгыз. Һәм мин беренче рәтне кызлар билгеләдем, башкаларга күчеп тормыйм, гафу итегез, ярыймы? Монда безнең Зеленодольскийны менә Пензада икесенә әйтеп калып булмый инде. Алар әйтерләрне, кадересенә кара, безне эндәшмәде дип. Яшел үзәндә яңа гына үткәрдек. Менә хәзер, менә анда авыл без туризмын иң беренче анда башлап җибәрдек. Менә сездә әйтәбез бит инде монда. Ризаетдин Фәхретдин, менә аның туган ягы кайда? Шуны күрсәттек. Аның бөтен нинди авылдан чыкканын, нинди җирлектә булганын. Аннан соң без алар һәр берсен үзләре төзеп, маршрутны раслатып, ак калфакка килеп, чыгыш ясап, һәм шул маршрут буенча без бүген быел май аенда йөрдек, ак калфаклылар. Бик матур эшләп яталар. Ул мәктәп директоры, Акъегет мәктәбендә. Бөтен укытучылар да хәзер аның калфак кия инде. Бу узган ел балалар да кия, үзләре тегеп башында. Пензаны әйтмәй калу мөмкин түгел. Ялдан кайтып монда җитештек, көчкә Актанышка кайтып төште.
Янза икесе, менә анда безнең ел буе бара Әбекәй Матулкай. Менә декабрь айында, бәлкем ноябрьдә булыр, декабрьдә эш күп вакытка туры килә, йомгаклау үтми вакытта, без анда сөйләштек инде. Анда без йомгаклау үткәрәбез, шул Әбекәй Матулкайның. Кирәк бит, Әбекәй Матулкай. Чөнки әбиләрдән тора бит оныкларның тәрбиясе. Матур бит. Менә шундый якын итеп халык арасына керә беләләр. Менә шуңа күрә барсыгыз барлык кунаклар, һәрберегезне хәзер әйтеп торам, чөнки Ак Калфакның җитәкчеләре килгәннәрне күбрәк әйтим. Менә безнең лаеш әле монда әйтелмәде, ләкин алар яңа эшли башладылар. Яңа үзе теләп кирип китте. Молодцы лаешның, менә алар да бүген биредә бар килгән кунаклар күренегез, безнең Оренбург җирлегендәге хатын-кызлар басыгыз. Самара, Гөлнара Басары бик оста. Күрүшнә оста мастер безнең Самара. Менә Биектау башына киткән Биектау, килен тукашын беренче башлап җибәргән ханым Биектау. Килен тукашын ярыштырып килгән килен тукаш кисәләргә тиеш. Аны Биектау башлап җибәрде безнең. Менә шушындый коллективлар килде. Гөлнара да монда инде безнең каядыр инде ул ортамы. Менә Гөлнараны башлап Самара. Басарда бер менә уста кызларыбыз бар безнең курушына. Бик уста кызларыбыз, алар белән аралаша аласыз. Менә аннан мин журналистлар белән таныштырасым килә, чөнки әле бит алар эшлибез, аны күрсәтә дә белергә кирәк, башкаларга таныта да белергә кирәк. Менә инде әйтелә башлады безнең Сөембикә журналы, Гөлнур Басады монда, София Ольгина. Менә бу Ольгинскидан монда килеп төште. Һаман эзләнәләр, һаман язалар, һаман барлыйлар. Бик зур рәхмәт аларга. Аннан соң безнең Ватан Татарстан Люция Фаршатова. Ул инде лаеклы яза, ләкин безгә ияреп Ак Калфакларга кирип китте инде менә. Ватан Татарстанда ул үзенең язмаларын бирә. Аннан безнең мәдәни җомга, кая безнең Сөембикә Кашапованы. Мәдәни җомга, ул һәрвакыт безнең белән. Инде 3-4 ел безнең белән. Аннан безнең басы әле Сөембикәдә һәм безнең гел онытам исемеңне нишләптер. Фәнзилә, гафу ит, онытып китәм. Менә безнең Сөембикәдә дә чыган язмалар һәм безнең гәҗиттә чыга. Танып калыгыз. Алар безнең белән. Һәм безнең Рафис дигән егетебез, үзе безнең конгрессның егете. Менә конгресста сез сайтларны карасагыз, аны безнең төшереп, бүген безнең бүтән кылган гамәлне аяк атлауга хәтле төшереп баручы егетебез Рафис дигән егет. Һәм минем хәзер сүзне бирәсем килә. Бик зур рәхмәт килгән барыгызга да, катнашкан барыгызга да, һәм инде сүзне бирәсем килә шушы җирлектәге безнең балаларга. Менә күрдегез, ни өчен балаларга бирергә уйлыйбыз сүзне? Сез күрдегез, һөнәрле балалар үсә монда. Малае да бәйли, кызы да бәйли. Җырлыйлар да, бийләр дә, кичә каргалар да карап кайттык. Рәхәт итеп. Менә күпме генә йөрсәк тә, әле балаларның безнең бер кешенең дә әле монда урысча аралашкан күрмәдек. Гел татар телендә сөйләшәләр. Бу бит Европа, Азияны берләштерүче җир. Татарстанның инде районында түгел без. Шуны Казакстан чигендә. Без йөрибез сезнең белән ике көн. Һәм алар белән горурланып та, алар белән мактанып та, һәм аларны күтәреп тә, менә шушы балага чыгыш бирәсе килә Рәдүт урта мәктәбенең 10-нчы сыйныф укучысы Нурислама Диана. Әйдәгез. Оренбург шәле, шелтәле бизәр, кышкы юллар төсле шитләре. Әй атаклы Оренбург шәле, җил далда мине сакла әле. Оренбург өлкәсеннән борынгыдан әбиләр күз нурларын түгеп, күңел җылысын салып, кәҗә мамыгыннан шәлләр бәйләгәннәр. Хәзерге вакытта да бөтен дөнья хатын-кызларының иңнәрендә йомшак ак болытай, кабарып, күңелләргә яктылык, йөзләргә күзәл өстә, тәннәргә җылылык биреп, салкыннардан, аулардан саклый. Бу шәлләр алтын йөзек, аша үткәрерлек нәзер, төрле, матур бизәк төшереп бәйләнгән. Алар халкыбызның рухын, осталыгын, сәләтен күрсәтә. Үзләре бер җырга, моңга, симгәккә тиң. Тарихка
күз салсак, Оренбург җирлегендә шәл бәйләү белән ул 250 ел элек барлыкка килә. Ул күбрәк Урал, Сакмар буйлауларында тарала, ә Оренбург шәле үзенең беренче халыкара данын 9 гасырда ул Лондон күргәзмәсендә яулап алтын медальгә лаек булган. Мамык шәлгә бәйләүченең күз нурлары, күңел җылысы кергән диләр. Безнең Сарыкташ районының хатын-кызлары телевизор каршына да кулына энә тотмыйча утырмыйлар. Рәдүттә оста бәйләүчеләр пенсия яшендә бар. Алар арасында иң таныклы шәл бәйләүче Макаева Саҗидә Гения кызы. Аның шәлләре җиңел, матур бизәкләр төшерелгәндә бик кыйммәтле продукт булып санала. Макаева Саҗидә Гения кызын рәссам дип әйтергә дә була. Чөнки аның шәлләрендә Ленин образы, крейсер Аврора, Олимпиада талисманы да төшерелгән. Шундый искиткеч матур шәлләр бәйләнгән өчен Саҗидә әбигә алтын куллы мастер дигән мактаулы исем бирелә. Һәм 1971 елда орденга лаек булган. Гүл бәйләүчеләр генә шушы бала барган идем мәктәпләренә, Никитина мәктәбенә. Шушы Эльвира Хакимовна Едиханова менә ул класс җитәкчесе. Шушы балаларны җыеп, бәйләргә өйрәтеп, шулар балалар белән эшли. Зур рәхмәт сезгә. Шундый матур итеп чыгыш ясагансыз. Балаларны өйрәтергә кирәк. Бу кызда инде ни әүкәйләрем диләр инде, ни әхирәтләрем белән җыйналып, кич бу утырабыз ди. Менә ди үзебезгә акча эшлибез, әни сатып бирә, әнә шулай итеп матур итеп шулай эшлиләр. Зур рәхмәт сезгә. Инде сүзне бөтен дөнья татар хатын-кызлары форум җитәкчесе, Ак Калфак татар хатын-кызлары оешмасы рәисе, филология фәннәре кандидаты Кадирия Рәис кызы Идрисовага бирелә. Хәерле көн, хөрмәтле җәмәгать. Менә чынлап да бу баладан соң инде күрәсез. Сез гомумән рухланып киттегез. Менә шуннан аңладым инде мин. Менә һәрберегезнең дә яшьләрне күрәсе килә, балаларны үстерәсе килә. Дәрт бар. Дәрт булган җирдә дәрманда булырга тиеш дип уйлыйм. Һәм һәрбер җирлек игътибарны балаларга һәм яшьләргә юнәлтсәк иде. Мин шул теләктә калам сезгә. Бу баланың чыгышыннан соң мин сезнең һәрберегезгә карап җанланып киттегез. Бик зур рәхмәт балаларны шулай әзерләгәнегез өчен һәм балаларны шулай өйрәткәнегез өчен. Һәм инде тагын бер кат хәерле көннәр теләп, мин чыгышымны башласым килә. Менә Аллаһ Тәгалә кешене 21,000 ел элек яраткан. Безгә ул 2 кул биргән, 2 аяк биргән, 2 күз биргән, 1 бурын биргән, 1 авыз биргән. Минемчә менә монда утырганнар беребез дә зарланмый, нишләп алай биргән микән дип. Без аны хәтта башыбызга да китермибез. Биргән, йөрибез. Безгә гыйбрәт алыр өчен башка төрле кешеләрне дә биргән. Алар я бер җирләрен галиб итеп, я бер җирләрен. Менә монда Аллаһ Тәгалә әйтә, мин булай да бирәләм. Мин менә булай да бирәләм. Сиңа мин шушындый бөтен яктан тулы булган, бөтен әгъзаларыгыз тулы булган, һәм инде телегез булган, гырыф-гадәтләрегез бөтенесе булган биргәнмен икән. Син үзең нәрсә кыласың? Без нәрсә кылабыз? Менә минчә бөтен хатын-кызларны мин чакырыр идем. Әйдәгез әле. Үзегезгә ревизия ясап карыйк. Менә миңа Ходай Тәгалә шуны бирде. Минем бөтен яктан мин төзек. Бер килмәгән җирем юк. Мин үземнән соң нәрсә калдырам? Мин нәрсә бирәм? Мин моны ничек эшлим? Менә шул вакытта без кеше булып, үзебезнең милләтнең анасы булып яшли башлаячакбыз. Мондый сорау биреп, үзебезне тикшереп чыкмасак, кеше тикшерү кирәкми. Үзеңне үзең барлау кирәк.
Үзеңне үзең тикшерү кирәк. Үзеңне үзең җаныңны һәм тәнеңне аңлау кирәк. Менә без әгәр дә җаныбызны һәм тәнебезне аңлый беләбез икән, менә без ул вакытта үзебез булып яшибез дигән сүз. Нәрсә соң ул үзем булып яшәү? Мин мусулманның татары булып яшәгәнмен икән, һәр милләтнең, әйтеп әйтәм сезгә, һәр милләтнең, һәр халыкның үзенең яшәгән урыны бар. Үзенең киеме бар. Үзенең кылган гамәлләре үзенчә гамәлләре бар. Хәтта ашау культурасы бар. Ашау әдәбе дип атыйбыз без аны. Әйдәгез хәзер бергәләп без шуны бергәләп карыйк сезнең белән. Менә безнеке бу бармы? Без үзебезне мусулманның татары итеп хис итәрлек нәрсәләр эшлибез? Менә шушы. Безнең кием бармы? Үзебезнең кием. Кинәбезме без үзебезчә? Безнең телебез бармы? Нәрсә ул тел булу? Туган балабызны біз беренче көннән үк, хәтта карыннан үк бишек җырларында тибрәтә алабызмы? Тел белеп шуннан башлана. Тел белдем әле, мин кухня теле белән сөйләштем, әйдәп бардым, кайттым, чыктым, киттем дигән сүз түгел. Бу без ул гамәлне бишек җырын карында вакытта ук балабызга бирә алабызмы? Biz ул җырларны үзебез беләбезме? Һәм белсәк, без аны ничек куллана беләбез? Балагыздан кайтып сорагыз, мәктәп баласыннан. Акыллым, бишек җырын җырлап күрсәт әле дип. Ул җырлый алырмы? Балада гаеп юк. Гаеп бездә. Менә без милләт аналары дип үзебезне атыйбыз икән, милләт аналарында. Барсы да гаеп бездә. Bütün гаеп бездә. Әгәр дә без шушыны үзебездә тотып алып, үзебезнең сыйфатларыбызда бу әйберләрне үзебездә күрмибез икән, без татар милләтенең аналары түгел. Хәтта безнең үзебезнең гаиләдә үскән балабыз да, ул Татарстанда яшиме, авылда яшиме, Оренбургда яшиме, Казахстанда яшиме, үз телен белми икән, без үзебезнең вазифабызны үтәмәдек дигән сүз. Бу безнең өчен хурлык һәм бик начар. Әгәр дә инде без балабызны үз телендә өйрәтеп, үз телендә рәхәтләнеп укып, сөйләшеп, бишек җырларын җырларлык итеп тәрбияләгәнбез икән, без милләт анасы. Без үзебезнең вазифабызны үтәгәнбез дигән сүз. Biz bugün яшибез җитеп кияүгә чыкканбызмы? Беләбез, бөтенебез дә парлы итеп яраткан Аллаһ Тәгалә, юкка яратмаган. Безнең гаҗәеп тә күп шундый команда дип әйтәм бар. Куркыныч. Өйләнмәгән егетләребез. Киләчәктә алар бит әти-әниләр дә юк, беркемдә юк. Кем белән кала? Әйтерсез, баланы карыйм юкмы дисез? Ул карамый икән, үзебез гаепле. Безнең тәрбия. Без бу тәрбияне аңа бирәлмәгәнбез, сеңдерәлмәгәнбез, аның калебенә кертәлмәгәнбез. Моңа берәү дә гаепле түгел. Ниндер комиссиялар төзеп, комиссияга балам шулай дип йөрү, татар милләте халкы өчен уйгат. Һәм бик зур кимчелек. Һәм инде минем әйтеп китәсем килә, менә регионнарга чыкканда да, чит илләргә йөргәндә дә, әле яңа Кыргызстаннан кайтырга туры килде. Гөлсинә ханым, сезнең якташыгыз, татар җәмгыяте рәисе андагы Оренбург кызы Гөлсинә ханым. Мин бик гаҗәпләндем. Чөнки менә мондагы кебек нәкъ татарлар шул кадәр бердәм, шул хәтләр җыенганнар, рәхәтләнеп эшли беләләр. Конгрессы башкарма комитетының җитәкчесе Ринат Зиннур улы Закировның рәхмәт хатларын тапшырасы килә. Мин инде аның исеменнән сезгә чын күңелдән рәхмәт җиткерәсем килә. Чөнки без бөтен дөнья татар конгрессы эшендә эшлибез. Шуларның ярдәме белән бергәлектә эшлибез. Һәм инде безнең бөтен калфакларга мин һәр вакыт әйтәм, татар конгрессы, татар оешмасы эшендә булыгыз. Безгә бүлгәләнешеп иратлар белән йөрергә кирәкми.
Biz birге булганда гына көчле булабыз. Менә монда килгәчтә күрдек, каргалар кабат әйтәм. Ир кешеләр чабулап йөри, рәхәт, күңелле. Ир кеше нинди хатын-кызны ярата? Ир кеше көчле хатын-кызны бик яратмый, яшерен батыр түгел. Ир кеше бүгенге көндә дә, электән дә шулай булганында, ярдәмгә мохтаҗрак хатын-кызны яраткан. Менә мин аны булдыра алмыйм, синнән башка булмый бит. Фәрән ирем, түгән җаныем дисәң, ир кеше эридә китә. Юк. Мин үзем дә синнән башка булдырам, мин акчаны синнән күбрәк эшлим, син миңа нәрсә кирәк дисең икән. Кемне җанырысың, шулай бит. Безгә инде хатын-кызларга бераз матуррак та сөйләшергә кирәк. Артистизм якларында үзләштерергә кирәк. Һәм инде мин беләм дип алдан вагоннардан алда шабасы поездның үзенең рульдә артындагы шоферларыннан алда йөгерәбез икән, нәрсә эшли поезд? Вагоннарга китә икән. Таралышыла бите. Һәм менә шушы якны да үзебезгә поездның артыннанрак вагон буларга йөргә тырышырга кирәк. Гаиләдә һәм менә мондый эшчәнлектә дә әзрәк җайлы да белергә кирәк. Шуңа күрә менә андый теләкләргә телисем килә. Ул да кирәк безгә. Гел мин дип кенә шапай түгел без, алдан кулап күтәреп йөргә. Менә шуңа күрә шушы әйберләрне дә уйлап бетергә кирәк. Аны үзебезгә салырга кирәк, һәм үзебезнең кызларыбызга, егетләребезгә сөйләргә кирәк. Менә ни өчен монда меценатлар бар? Менә тагын әйтеп китәм. Дәрдемандлар, Рәмиевлар. Һәм хәтта бит әнә менә без белмәй торабыз, мин тарихка бик кагласым килми, чөнки безнең икенче өлеш колхоз туена кирип китәбез. Анда бит нәрсә күрсәтәбез без? Менә мондагы меценатларны карагыз әле. Менә безнең үзебезнең Галиаскар Камал театрының режиссеры Марсель Сәлимҗановның әтисе дә бит моннан. Әнисе дә бит моннан. Шул кадәр гаҗәеп җир бу, Оренбург җире. Безнең дә гаҗәеп татарларыбыз, без алардан бик күп әйберләрне үрнәк алырга. Менә Карганның зиратына кердек, күпме үрнәк алырга әйберләр бар. Анда халык белән араштык, күпме әйберләр бар. Мәктәбендәге бер лозунг кына. Укучым ди яза. Рәхим итегез дип кенә куймый мәктәпкә. Укучым дип мөрәҗәгатьтә укучыга. Укытучыга һәйкәл тора. Кайда бар? Менә бунда инде без күрәбез чынлап та ихласлылык. Һәм күрдегез, паркта булдык, йөргенә җиреп чыкмадык без паркна. Баланың башына ирен, сугыш шулай булган дип түгел, күрсәтә, окоптан алып. Сталинград сугышынчык барган, Ленинград сугышынчык барган. Нинди машиналарда ул вакытта йөргәнбез. Нинди окоплар казыганнар, нинди авыр булган тормыш. Үгезләр җигеп без ашлык ташыганбыз. Чәчкәнбез, урганбыз. Үрнәк алырлык Оренбургтан. Бик зур рәхмәт сезгә, Оренбург хатын-кызлары. Мондагы җитәкчелек, гомумән бик зур рәхмәтле булып без сезгә китәбез. Бик зур рәхмәт. Һәм киләчәктә инде бөтен авылларда, районнарда ак калфаклар булыр димен. Бергәлектә матур эшләрбез дигән ышанычта. Безнең конгрессның рәхмәт хатлары, монда Элза чыгарып торасың. Бүтән дөнья Татар конгрессы башкарма комитетының рәхмәт хатлары. Милләтебезнең алдындагы олы хезмәтләрне искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшләре өчен Каримова Нурия Шамил кызына бүләкләнә. Китапны мен тапшырасым килә, Татар китабы дигән. Анда бөтен татар китабының тарихы. Бу сезгә бүләк булыр һәм инде безнең бик яхшы оркестр бар, татар оркестры, шуның язмасын бүләк. Зур рәхмәт сезгә бүтән эшләрегез өчен. Безгә менә ярдәм иткәнегез өчен сезгә зур рәхмәт.
Абсалямова Фируза Хасан кызыны бүләкләнә. Фируза турында мен сөйләдем, сіз менен дә әйбәтрәк беләсез, бәлкем мин әйбәтрәк белә торгандыр, кем белә, яшьлек еллары бит бергә. Шуңа күрә без бик рәхмәтле, Фирузага біз сокланып карыйбыз. Менә безнеке дип карыйбыз, ул сезнеке дә, безнеке дә, Татарстанны да, регионнарда да. Фируза безнең шын татар кызы, бүтән татарныкы да. Зур рәхмәт сезгә, бүтән эшләрегез өчен зур рәхмәт. Сіз бізге шул хәтле күп эшлисез безнең Оренбург җирлегендә. Мең рәхмәт сезгә. Милләтебезнең алдындагы олы хезмәтләрне искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гырыф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшләре өчен Абдрашитова Әлфия Камил кызын бүләкләнә. Советская татар автономиясының рәисе. Каршы алыгыз. Безнең әле бу Советск эшли башлады. Зур рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт. Хәзер инде менә безнең беренче өлеше тәмам. Безнең икенче өлеше калфак туе. Ул калфак туенда мен сезгә аңлатып китәм. Калфак туенда без игътибар итәбез тарихка. Уйлап утыра күрмәс, 1700 елларда гына, 733-тә генә татарлар монда яшәгән икән, күчеп килгән икән, аңа кадәрдән дә татарлар булган. Без бер өлешен күрсәтәбез. Татарлар булган, мөселман халкы яшәгән, төрки халкы яшәгән. Уйлап карагыз, Казакстан белән чиктәштә нинди халык яшәргән микән? Чөнки Себер ханлыгы таркалгачтан Казан ханлыгы таркалгачында монда бик күп татарлар күчеп килгән. Алар ни өчен күчеп килгәннәр? Алар үзләренең туган кешеләре булмаса, үзләренә якын кеше булмаса, күчеп килә алмас иде. Безнең тарихчылар аны дәлилләрләр әле, ачыклар әле, язарлар бик күп булар дәлилләр. Инде без бүген сезгә шушы чырларны күрсәтәбез күпмедер дәрәҗәдә. Һәм аннан соң Калфак туеның икенче өлеше башланып кына китә, мастер-класс өйрәтү дәресләре. Монсы бүген инде без монда сезгә Калфак шәгәрен нәрсә булса ясарга өйрәтмибез. Чөнки бу җирлек башлап җибәрде туган авыл дигән фольклор. Ничек җыярга, ничек җырларны табарга, ничек язып алырга, ничек уен коралларын әйтер, шул турыда безнең Сорнай ансамбле монда мастер-класс күрсәтәчәк. Үзегезнең нәрсә белән шөгыльләнә башлады, без шуны тәкъдим итәбез сезгә. Өйрәнергә һәм бөтен үз эшендә кирәк Калфаклылар.